нәрсәләрдән менә шулай бөтен ниләр белән гомумән аңа тисә лайкын кертми икән анда ул сине ярак итәчәк ул чылбырлардан ул теге эренле гнойлы елгалардан бөтенесеннән дә бөтен зыяннардан да Аллаһ сине дип әйтә ерак кылачак. Чөнки мин дә Расулуллаһ алейһиссалату вассаламнан ишеттем дип әйтә, киләчәк шундый кешеләр шундый вакыт булачак дип әйткән Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам. Кайчан кешеләр дуа кылган вакытта артыгын җибәрәчәкләр, артыгын менә кирәкмәгәнен. Ул теге хикмәт түгел теге 1 сәгать буена дуа кылып утыру, әмма Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам кебек кечкенә генә булсын, әмма ләкин тирән мәгънәле, күркәм мәгънәле менә шундый булсын дога. Ул вакытта ул хәерле, әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Шулай кай вакытта, кайсы бер вакытта аның турында Расулуллаһ алейһиссалату вассалам әйтте. Кайбер кешеләр әйтәләр дип әйтә, менә мин дуа кылган идем дә Аллаһ минем дуамны кабул итмәде дип. Дуа кылган идем, менә Аллаһтан сораган идем, мөрәҗәгать иткән идем Аллаһка, Аллаһ мине дуамны кабул итмәде, әмма Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам ашыкмасын ул кеше диде. Чөнки ул дуа әлбәттә кабул булачак. Һәр дуаның аның үзенең нәрсә? Аллаһ Раббыбыз гомумән һәрбер дуаларны кабул итәчәк. Бу дөньяда ул дуаларны без кабул итүлеген күрмәсәк, аны күрәчәкбез иншааллаһ кыямәт көнендә. Шулай бит. Хәтта анда ул дуалар күпкә кыйммәтрәк тә булачак. Шулай бит. Хәтта бер риваятта әйтелә, кеше ди әйтер ди, минем бу дөньяда исән чакта йөргән, бу дөньяда кылган дуаларымның бөтенесендә Аллаһ Раббым анда бирсә иде дип, кыямәт көнендә әҗерләрен анда бирсә иде дип кеше әйтер дип әйтелә. Шуңа күрә дә Аллаһтан сорыйбыз, бәлки Аллаһ Раббыбыз кабул итмидер аны, бунда күрмибез, сизмибез, әмма кулларын төшерергә кирәк түгел. Аллаһ Раббыбыз юмар, Аллаһ Раббыбыз аларны әлбәттә кабул итә, әлхәмдүлиллаһ. Шуңа күрә дә кай вакытта хәтта шулай булырга мөмкин, без нәрсәдер сорыйбыз, я Рабби, миңа шуны бир дип, шулаймы? Бәлки ул әйбер безнең өчен начардыр. Шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз аның начар, ул әйбернең начар икәнен белгәнгә күрә безгә аны бирми. Шулай да булырга мөмкин, шуны да отмаска кирәк. Чөнки бирми, чөнки ул безнең өчен яхшы түгел. Чөнки без бит кешеләр, без белмибез, яхшымы ул, менә начармы? Шулай бит. Кай вакытта үзебезгә мөмкин дә шулай, ниндидер начар әйберне, начарлыкка сорыйбыз, мәсәлән, аны хикмәтен күрмичә, хикмәтен белмичә, мәсәлән, шулай да булырга мөмкин. Шуңа күрә кулларын төшерергә кирәк түгел, сорарга, дәвам итәргә кирәк Аллаһның ярдәме белән. Бит Аллаһ Раббыбыз Әл-Бакара сүрәсендә әйтә, минем кулларым миңа мөрәҗәгать итсен, сорасын миннән. Мин ди дуаларны кабул итәм дип әйтә. Сорасын. Һәм Аллаһның ярдәме белән иншааллаһ шушы юл, дуа юлы безне дә зур бәхеткә китерәчәк. Шулай бит. Алдан да кабатлап әйтәм, Расулуллаһ алейһиссалату вассалам әйтте: "Ад-дуа мухли ибада." Дуа ул гыйбадәтнең асылы. Шулай бит. Һәм ул да гыйбадәт, ягъни. Шуңа күрә гыйбадәтләр алар күрәсезме төрле була. Ураза да ул гыйбадәт, намаз да ул гыйбадәт, һәм хәтта дуа кылып утыру ул да гыйбадәт. Ул да гыйбадәт. Менә шу кулларны күтәреп, я Рабби, мине кичер, әниемне кичер, әтиемне кичер. Анда җәннәтеңне бир, бөтен афәтләрдән, проблемалардан мине ярак кыл дип сорау да, менә шушы 1, 2, 3 белә, ул да гыйбадәт. Ул да гыйбадәт. Аллаһка якын итә торган сәбәп. Шулай бит, әлхәмдүлиллаһ. Һәм Абдуллаһ ибн Умар радиллаһу анһу әйтә, Пәйгамбәрбездән алейһиссалату вассалам алардан шундый бер әйтик инде васыят ул калдырды дип әйтә. Һәр бер эштә мин ди Аллаһка дуа кылам дип әйтә. Аллаһтан сорыйм, ярдәм сорыйм ди. Хәтта минем хайваннарым, минем көтүемдә булган хайваннарым теге бер нинди мәшәкатьсез, нитсез йөрсеннәр дип тә хәтта. Малы, мәсәлән, көтүе бар аның, Шушы малларым да
имин генә, матур гына, бер кайда да батмыйча, үлмичә, нитмичә йөрсеннәр дип, хәтта мин аны шуны да сорыйм дип әйтә Аллаһтан. Шушы ниндидер бер яктан карасаң гади генә әйбер, шулай бит. Малым, сыерым матур гына йөрсен дип инде, үлмичә, нитмичә әйтәм, аңа зыян килмәсен дип сорау, хәтта шуны да мин сорый идем дип әйтә, сорыйм дип әйтә. Шуңа күрә дә дип әйтә, ул минем гамәл эшләгән гамәлләрнең ахыры да хәерле була, яхшы була дип әйтә. وآخر الدعوانا والحمد لله رب العالمين. Шакира мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ белән якын булыйк, Аллаһка якын булыйк, дугада булыйк, уларны төшермик. Аллаһ Раббыбыз дуаларны кабул итүче, Аллаһ Раббыбыз Ар-Рахман, Аллаһ Раббыбыз Ар-Рахим. Аллаһ Раббыбыз безгә сораганнарыбызны бирә, әлхәмдүлиллаһ. Шуны гына ул әйтергә кирәк, кабул итми, әгәр дә кеше ниндидер гөнаһлы әйбер сораса, яки риваятта килгәнчә туганлыкның элемтәсен үзүне сораса дип әйтә. Аны гына Аллаһ инкар итә. Ә калган дугаларны Аллаһ Раббыбыз кабул итә. Әлхәмдүлиллаһи раббил аләмин. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bizlarga turmushni beruvchi ham turmushni oluvchi buyuk Robbimiz Alloh subhanahu va taologa aytgan barcha sanolarimiz, barcha maqtovlarimiz bo'lsa edi, haqiqatda Alloh subhanahu va taolo bizlarni yerdan yaratdi ham yerga qaytaracak. Ona gana ibadat qilamiz, ona gana ulug'laymiz, ona gana barcha hojatlarimizni, barcha keraklarimizni so'raymiz. Haqiqatda Alloh subhanahu va taolo agarda o'zining bir bandasini shu haq yo'lina, islom yo'lina ko'ndirsa, ondan hech kim chiqara olmaydi. Hamda shulay Alloh subhanahu va taolo agarda o'zining bir bandasini shu haq yo'lina, islom yo'lina tayinlasa, ona hech yordamchi bo'lmaydi. Hamda shahodat keltirib aytamiz, ashhadu an la ilaha illalloh, Allohdan boshqa iloh yo'q. Allohdan boshqa iloh yo'q. Alloh subhanahu va taolo bizlarni o'zining Qur'oni bilan musharraf qiluvchi. Hamda o'zining payg'ambari Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam o'sha islomga keltiruvchi, yaxshilikqa undovchi, yomonlikdan tiyuvchi bir ham mangilik. Ham vashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluh. Muhammad alayhissalom Allohning quli. Bandalarning eng ko'rkami, eng qadrli, eng ulug'i. Hamda o'zina topshirgan ishni yerga yetkazmishi, dunyo yuzidan ketmovchi. Hamda Alloh subhanahu va taoloning so'zi bo'lgan Qur'oni Karimni ham o'zining sunnatini bizlarga meros ham amanat etib qoldiruvchi payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga da bizning yuraklarimiz to'rimizdan chiqqan salovat shariflari bo'lsa edi. Hamda shu muborak tongning ertasida islanib, tahoratlanib, poklanib, chista motor kiyimlarimizni kiyib, illanmagar men deb Allohning bir bandasi, men de shu imonli kishilar bilan bir safda bo'layim. Ular bilan birga bosib namoz o'qiyim. Shu bayramning shodligini o'rtoqlashayım deb ushbu Allohning yurtuna, sajda yurtuna, masjidina kelgan aziz qardoshlarim, sizlarni islomning eng ko'rkam salom bilan salomlab, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.
Allah'ın bir selamı, rahmeti ve bereketi barşalarımızda bulsaydı. Elhamdülillah aziz kardeşlerim, Allah Subhanahu Teala'nın "Femen şehide minkum şehre felyesumeh." Eğer de sizlerden bireriniz şu ayga şahit bulsa, şu ayga erişse isen imin, elbette onun urazasını tutsun degen emrine buysunup, elhamdülillah şu urazamızı başkarar. Allah'a şükür. Şimdi aziz kardeşlerim, şu büyük ibadetimiz, uraza ibadeti tamamlanıp, onun şu beyremi bolgan, şatlığı bolgan, neticesi bolgan gayetlerge erişi bilen ihlas ko'nglimden, muhtasibat isminden, şu mahalle isminden hem öz isimden sizlerine tebrik etem. Gayet bayramlarınız mübarek. Elbette endi aziz kardeşlerim, uraza beyremi bek şatlıklı, süyünüçlü gün. Elbette endi ne için uraza gayet süyünüçlü gün soň diýsek, elbette endi biz şu gündüz mena endi Allah'a şükür aşağı işige erişdik dip süýünmübüz. Näsege süýünebis. Elhamdülillah min de bit mena Allah'ın emrini ötep, Allah'ın koşkanyny ötep, şu urazamy tutdum. Elhamdülillah tüzdüm. Nefsimini de terbiyeledim dip şatlanabız. Şatlyk güni elhamdülillah şu gayetimiz. Hem indi Allah Teala da Kur'an-ı Kerimde bulay diýip aýtdy. Bismillahirrahmanirrahim. Ve litukmilul iddete ve litukabbirullaha ala ma hadakum ve la'allakum teşkurun. Sanawly uraza günlerin. Sanawly uraza günlerin. Biz urazanyň bilebiz. 29 günden 30 günden kelgenin. Ýylgysy ýylyň 30 günden kildi. Şu sanawly uraza günlerin tamam etip sizge dogry ýol körsetken için Allah'ny ululagyz hem şükür etiniz. Elhamdülillah Allah Subhanahu ve Teala aziz kardeşlerim bizlerini Müslüman etip, imanlı etip yaratkan. Hem indi Allah Subhanahu ve Teala bizlerini şu dogry ýolga, İslam ýoluna göndergen, İslam ýoluna bastyrgan. Hem şoňa görä diýdi, şuşnyň içinde Allah Teala aýtdy, ululagyz hem şükür etiniz. Şükür etiniz. Bu Bakara suresinin 185-nji aýaty. Elbette endi aziz kardeşlerim, biz Müslüman bolarak en köp derecede Allah'ını zikir etirge, Allah'ını iskä düşürge hem şükür etirge diýer. Zikir şükürsiz bolmaý, şükür zikirsiz bolmaý. İkisi birge beýlendir. Endi birinçi gaýetini Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem hijretiniň 2-nji ýylynda ötkerdi. Hijret Medinege köçkenden soň Mekkeden endi miladi bilen bu 624-nji ýylyny birinçi gaýetini ötkerdi. Hem endi Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özü isem wagtda, her wagtda da gaýetini ötkerip kildi. Hem endi gaýet beýramyny ötkeri ol Peýgamberimizniň nyk sünnetlerinden ýa-ki bizning üçin wajib, tiýiş. Elhamdülillah. Wahab bin Munabih tan rivayet etile Allah Teala'nın özüne rahmetine ayırmasın idi. Her gaýet gününde de iblis özüniň ýerdämçilerine ýersinlerin çiýady. Her bir gaýet. Biz bilebiz, bizim iki gaýetimiz bar şulay, birisi Ramazan gaýeti bolsa, ikisi Qurban gaýeti. Şu gaýet günlerinde iblis özüniň ýolçylaryny, şeýtanlaryny çiýa, hem indi alaryndan soraýlardy. "Ey hojabız, sen nige bugün şunday açulady?" Sorarlardy. Hem indi iblis alarga aýtyr, özüň jababynda bugün dedi gaýet gününde Allah Teala Muhammed ümmetin ýa-ki musulmanlaryny ulusy bilen gafw etdi. Gafw etdi. Şonuň üçin men açuladym. Çünki biz bilebiz sizden bilen şu Ramazan ayında Allah Subhanahu ve Teala musulmanlar indi tınçlyk bilen irkinlep uraza tutsunlar için şeytanlaryny da baglap goýar. Beýlep goýar. Şoňa görä de indi musulmanlar dagan urazany jiňillik bilen tutalar. Jiňillik bilen tutalar. Şoňa görä de indi gaýet günde indi alar gaýdan işkingan bolalar. Şoňa görä de indi alarga iblis aýtdy, siz alarny bugünden ok adaştyryp, dünýäniň lezzetli hem şähweti bilen mawaktyryp azdyrgyz diýdi. Sizge ýol açyldy diýdi. Şoňa görä de aziz kardeşlerim, şu indi
Biz Ramazan ayından nigip çygabız. Albatta indi mena şuşa şaytanyň vesweselerine indi anyň şerlerinden hem azdırwan aňlap, aňa ýol goýmaska tyrşarga kerek bizdir. Çünki biz Ramazan ayında özümizge bir bik dur ders alyp çykdyk. Indi Uraz aýy gaýety jitkäç, Allah Teala yer üzüne özüniň feriştelerini jiberirdi. Hem alar ýolga basyp bar kişilerine kışkırırlardy. Hem alarny jinler hem kişilerden başga bütün mahluklar değiştirirlerdi. Nerse bar, tiri hem tiri bulmagan bütünüsi değiştirdi. Amma kişi bilen jin gine eşitmezdi. Hem indi äýtirdi, ey Muhammed ümmeti, ýumart bolgan Rabbygyz garşyna çygygyz, ul sizniň özüniň ýumartlygy bilen bölekler hem zur günahlaryňyzy afu eder. Indi musulmanlar meşitke kilgeç, mana biz de senin bilen meşitke kildik hazır. Allah Teala feriştelerden sorardy. İşçige işin tamamlagaç nerse birilirge tiýişdir? Alar jogap etip, aňa hizmeti için tulysynça tüýlenir. Elhamdülillah aziz kardeşlerim, şuşa Ramazan ayında Allah Teala karşında bir hizmet buldu. Mena munda da aýtylady. Kişiler iş işlegenden soň alar elbette hizmet hakkı alalardy. Hem Allah Teala da şuly aýtdy. Alar işlerini bitirdiler, şoňa görä alar hak alaçaklar. Indi Allah Teala indi hakny bir elbette bizlerge indi özüniň ejirleri bilen töleýär. Özüniň günahlaryny keçirүү bilen töleýär. Hem indi cennetke işiklerini açar. Hem indi şundan soň da aýtylý, Allah Teala aýtyrdy, feriştelerge aýsa şahit bolugyz diýip aýtyr. Свидетель bolugyz, şahit bolugyz. Alaryň ejri hem hakkı meniň magfiretim, günahlaryny gafu etdim, hem alardan razy buldum. Çünki Allah Teala şu Ramazan ayında soňky gününde diýip aýtdy, soňky gününde diýip aýtdy, anyň ikinji 10 günligi bizniň günahlardan paklanyw günleri diýip şulay aýtdy. Indi soňky günlerinde Allah Subhanahu Taala musulmanlaryny ulusy bilen keçire hem alardan razy buldum. Indi muhterem jemaat, mübarek Ramazan aýy bizge ryzyknyň hem sonuň kadrin bilirge, hem indi naşar gadetlerimizden ornup nefsimizni tyýyp izgilikler kıraga öýretdi. Sabırlyk, mihribanlyk, şefkatlik sifatlaryny terbiýeledi. Şin magnesinde biz indi aýtabiz, şu Ramazan aýy bizlerge şin magnesinde bir ders berdi. Şuşa bir bek zor ders alyp çygabyz. Elhamdülillah. Hem indi şuşa algan dersi bizni aldagy aýlarga da jetkirgeydi. Neçik Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabeleri buldular. Alar başta Ramazan jetkençe 6 ay aldan Ramazan kile dip aňa özürleneler ýa. Duga kılalar ýa Ramazanga erişirge dip. Anyň eseri bilen ýaşaýlar ýa. Hem indi Ramazan ötkenden soň anda 4-5 aýny şuşa Ramazanda algan dersini şonuň eseri bilen ýaşaýlar. Ýyl boýy şuşa aýtyrga kerek Ramazan eseri astynda ýaşaýlar. Başta küteler, andan soň indi şundan algan dersini, şundan algan edep, ahlakny hem başgany suzalar idi. Indi egerde biz özümizni musulman diýip sanypyz eken, Ramazan aýynda başlangan iýgilik amellerimizni Allah Rabbymyzga şükür etýärimizni izgi tamamlamak başgana tugul, aýtganybızça andan soň dagan elhamdülillah bizler dowam etdirge Allah nasip etsin. Indi günahly amellerden, ýaman gadetlerden indi wagtyra saklanyp nasipler eyleseydi. Bugün indi gaýsy kardeşlerim Şawwal aýynyň 1-nji güni. Şulay bit, bu aýda 6 gün uraza tutu var, ana siz bilesiz şulay bit. Bu Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem'in tur sünneti bulup sanala. Bu turda indi hadiste bar. Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtgan, Ramazan aýynda uraza tutgan soňundan Şawwal aýynda ýene 6 gün uraza bilen meşgul bolgan kişi ömrü boyu uraza tutgan ejir sowabyny. Baragız 6 gün ýamagat. Şuşu 6 gün uraza Ramazan aýyny tulusy bilen tutup bitirede, andan soň Şawwal aýy kirgenden soň 6 gün uraza ömrü boyu uraza tutgan ejrini alyrsyz. Hem indi bu urazany niçik tutarga? Bu urazany birneçe türlü tutarga bolar. Bugün gaýit güni biz indi beýram etdiýäris, aşyp içýäris. Elhamdülillah. Ertegeden indi bu urazany başlarga mümkin. Tulusy bilen 6 günni tutup bitirge bolar.
Аннан соң башында 2 көн, уртасында 2 көн, азагында 2 көн тотырга була, яки шушы Шәввал ае буена берәр көнләп тә тотырга була. Әмма инде без күнеккән буларак башында эшләп куйсак, шулай бит, күнеккән, Рамазан аена яңа гына чыктык, әлхәмдүлилләh. Шушы гомер буе ураза тоткан әҗерне аласыбыз килсә, инде әзрәк теге суынганчы, шуннан соң әзрәк вакыт үткәннән соң суына башлыйбыз. Шулай бит, әзрәк әсәре китә башлый шушы Рамазан. Шуңа күрә күп кенә кардәшләребез аны шушы беренче көннәрендә тотып та куялар. Менә инде бу теге катгый түгел. Шушы Шәввал ае буена 6 көн тота алсак, иншааллах, инде шушындый әҗергә насыйп булачак. Инде гайз кардәшләрем, бу дөньяда әлбәттә хәлебез дә беләбез, вакытлыча гына яшибез. Барыбыз да сыналабыз. Үлем җитү белән киләсе дөньяга күчәбез. Инде ни кызганыч, адәм баласы күп вакытта үз Раббысын онытып, Аллаһка шөкранә кылуны кичектерә. Дөнья һәм ахират бәхетеннән үзен мәхрүм итә. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә булай дип әйтә: "Исегездәме, Раббыгыз сезгә шөкер итсәгез, әлбәттә сезгә нигъмәтләрем арттырачакмын. Әгәр дә күфрлек кылсагыз, һич шиксез бирәчәк җәзам бик тә хәтәр" дип Ибраһим сүрәсенең 7нче аятында. Димәк, нигъмәтләребез күп булсын. Үзебез дөньяда да һәм ахирәттә дә бәхетле булыйк дисәк, иң элек барыннан да канәгать булырга кирәк, һәм инде шөкер кылырга. Булганына шөкер кылырга өйрәнергә кирәк. Булганына. Иң җитешмәгән әйберебез дә шушы шөкер кылу җитми, җәмәгать. Зарланабыз. Булса да зарланабыз, булмаса да зарланабыз. Менә безнең тарихыбызга кайтсак, безнең ата-бабаларыбыз сабыр булганнар. Бабайларыбыз бик сабыр булганнар. Булганына канәгать булганнар. Әле ул бабайларны менә без әзрәк өлкән булган кешеләр әзрәк хәтерлибез, андый бабайларны. Алар да инде теге ни вакытыннан качып китеп кенә калганнар. Әмма алар шулкадәр күркәмие, шулкадәр әдәпле, чын мәгънәсендә булганына канәгать иделәр. Алар шулкадәр күп авырлыклар күргәннәр. Сугышлар кичергәннәр, ачлык, ялангачлык, үлем, бала кайгысы. Әллә ниләр кичергәннәр. Әмма бер кашанда Аллаһка тел тигәннәр. Булганына канәгать булып яшәгәннәр. Шөкер итә булганнар. Гаиләсенә 2 бәрәңгесе булса, 6-7 баласы булып. Шуңа шөкер иткәннәр. Бер көнлек ризыклары булса, шуңа шөкер итә белгән. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә биреп торган җәмәгать. Менә безгә дә менә бу әйбер булмыйсы бик җитми. Шуңа күрә шөкер иң шушы безгә җитмәгән, безгә иң кирәкле гамәлләрнең берсе. Шөкер булса, без әйттек, зикр дә була. Зикр Аллаһны искә төшерү. Аллаһның кушканнарын үтәү, пәйгамбәрнең. Инде шөкранә кылуның иң беренче билгесе бөтен галәмнәрнең хуҗасы булган Аллаһны тану, аңа иман китерү, барлык галәмнәрнең Раббысын танымау әлбәттә инде иң зур күферлектер. Аллаһны танымай кеше бу дөньяда аның нигъмәтләрен башкалар белән тигез файдалана алса да, Аллаһ Тәгалә бу дөньяда һәрберсенә дә бирә, мөселманына да бирә, христианына да бирә, кафирына да бирә, барысына да бирә. Әмма ахирәттә инде тиеш булган. Анда инде барысына да үзенең өлешен ишәләр. Һәм инде әйтергә кирәк, менә андый кешеләр дә бу дөньядагы бер өлеш байлыкка алданып, 99 өлештән мәхрүм. Бер өлеш байлык, ул дөнья байлыгы шундый әйбер бит. Ул ала, безнең белән китми ул. Без аны алып та китә алмыйбыз. Шөкранә кылуның икенче билгесе Аллаһ кушкандан үтәп, аның тыйганнарына тыелып яшәү. Ул кушканча яшәмәгән кеше күферлеккә төшмәсә дә зур гөнаһлы була. Бу инде бу кешеләр Аллаһның олуг нигъмәте булган җәннәтенә инде әлбәттә җәһәннәм аша гына керәчәк. Ни өчен? Чөнки Аллаһка иман китмәгәннәр өчен, Аллаһны таныганнар өчен, әмма кушканнарын үтәп, тыймаганнар өчен җәһәннәм аша гына җәннәткә керерләр дип. Әлбәттә инде монда Аллаһны танып, аның кушканнарын үтәп, тыйганнарына тыелып яшәүчеләрнең әлбәттә кайратлары чиста, йөзләрендә иман нуры балкып тора.
Алар әлбәттә үз тормышларыннан канәгать булырга тырышалар. Шул сәбәпле Аллаһ Тәала аларның күңелләрендә тынычлык бирә. Андый кешеләр мөлаем йөзле, күркәм сүзле булалар һәм беркайчан да зарланмыйлар. Алар турында Аллаһ Раббыбыз Коръәни Кәримдә түбәгендәге сүрәдә әйтә, Фусилат сүрәсенең 30 һәм 32 аятларында әйтә, дөреслеккә иман китергән кешеләр безнең тәрбиячебез Аллаһ диярләр. Соңыннан тормышта Аллаһ кушканнан үтәп, тыйганнарыннан тыелып яшәр. Үлгән вакытларында аларга рәхмәт фәрештәләре иңәр. Сез хак мөэминнәр, үлемнән вә ахирәттән курыкмагыз һәм дөньяда калган якыннарыгыз өчен дә көенмәгез, бәлки үзегезгә вәгъдә ителгән җиннәт белән шатланыгыз диярләр. Сезнең белән дөньяда да һәм ахирәттә дусларбыз. Сезне адашып һәлак булуыгыздан сакларбыз. Үзегезгә хәзерләнгән җәннәттә күңелләрегез ни теләсә шулар булыр, ягъни анда ни сорасагыз шулар бирелер ди. Бөтен гөнаһларыгыз ярлыкланган, ишерелгән хәлдә Аллаһның җәннәтенә керегез. Менә җәмәгать инде аяты кәримә. Бөтенесен дә Аллаһ Субханаһу Тәгалә аңлатып бирде. Шушы сүрә белән. Инде мөхтәрәм җәмәгать уйлап карыйк әле, Аллаһ Тәгаләнең үзенең китабында безгә нинди эшләрне кылырга һәм нәрсәләрне тыелырга куша. Коръәни Кәрим аятларының берсендә күз салсак, Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва када раббука алла таъбуду илля ияһ. Раббың бары тик үзенә генә гыйбадат кылырга. Без барыбыз да беләбез. Аллаһ Субханаһу Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, гыйбадатты миңа гына кылыгыз. Башка бер затка да юк. Бер сүрәт тә юк, бер пот та юк, бер һәйкәл дә юк, бер нәрсә дә юк. Күрмәсәк тә Аллаһны күргән шикелле аңа гыйбадат кылабыз. Аннан сорыйбыз, аңа ялварабыз, аңа гыйбадат кылабыз. Менә бу төбе. Инде бу аятта әйтелгәнчә, мөселман булуның төп шарты да Аллаһның барлыгына һәм берлегенә ышанып, аңа гыйбадат. Әгәр дә адәм баласы чын күңелне Аллаһка һәм кыямәт көненә үлгәннән соң терелүгә һәм Аллаһ каршында хисап бирәчәгенә ышанса, ул һәр вакытта яхшы булырга, кешеләр күргәндә дә, күрмәгәндә дә аларны рәнҗетүдән, малларына кагылудан, урлаудан, барлык начарлыклардан да сакланырга тырышачак. Чын мөселман нинди була дигән сорауга Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям җавап бирде. Чын мөселман шундый була, башка кешеләр аның кулыннан да, теленнән дә зарар күрмиләр, каннары да, маллары хакында да имин булалар дип. Яки мөселман шундый кеше, ул бер кешедә кулы белән дә, теле белән дә, хәтта теле белән дә рәнҗетми. Без кай вакытта инде кулларыбызны тыеп калабыз, әмма телне тыеп кала алмыйбыз. Тел белән ләктерергә тырышабыз барыбер дә. Безгә бер нәрсәләр без икене әйтәбез, аннан да хәтәррәгә әйтергә тырышабыз. Әмма көчле кеше кем шул? Ике кеше инде низакка килеп талашырга, инде сугышырга җиткән вакытта туктап калган кеше, иң көчле кеше. Батыр, Сабантуй батыры дип әйтәләр. Батыр кем ул дигәч, көчле кеше кем ул дигәч, сугып чыкканы түгел. Ике кеше сугышырга җиткәндә, талашканда туктап калганы аңлап, бу бит минем мөселман кардәшем, тукта, без нишлибез, хәзер сугышабыз дип, аңлап, исенә төшереп туктап калган кеше. Һәм инде әлбәттә аларның каннарын да түкмәс, һәм малларына да кагылмас. Чөнки булар бөтенесе дә кагылышсыз, булар хәрам. Бөтенесе дә мөселман өчен. Инде көннәрдән бер көнне сөекле Пәйгамбәр алейһиссәлам үзенең сахабаларына шундый сорау биргән. Кем ул муфлис? Муфлис дигән банкрот дигән сүз. Кем ул банкрот? Сахабалар җавап биргәннәр, бу инде байлыгы булып, акчалары булып, соңыннан бер нәрсәсе дә калмаган. Шулай була бит инде. Банкротка чыкты диләр аны. Банкротка чыгаралар бүген дә. Һәм инде Аллаһның Расулы әйтә, минем өммәтемдә булган банкрот кешеләр шулар булалар. Алар кыямәт көнендә диде, тау-тау намазлары белән, уразалары белән, закатлары белән, хаҗлары белән, садакалары белән, хәерле эшләре белән килерләр. Ләкин шуның белән бергә ул кемнедер орышкан, кемгәдер суккан, кемдер малын тартып алган, кемдер канын түккән, кемгәдер суккан, шушын кемнәр гайбәттән яккан, кемгәдер гайбәт яккан, кемгәдер яла яккан, шушы начар гамәлләре өчен үзенең изге гамәлләре белән түләр. Шуңа күрә инде гайз кардәшләрем, әгәр дә без дөньяда вакытта кемнедер рәнҗеткән булсак, сүз беләнме, кул беләнме, тел беләнме анда, әгәр дә без дөньяда вакытта аннан гафу алмасак, кичерү алмасак, ул кала хисап көненә. Менә хисап көнендә әйтә,
Şuşa gämellereň işin tüliseňdi, ýakşy gämellereň bilen, namazlaryň bilen. Anda kerek tugul anyň diýe. Tege kişige de ejir kerek. Bütünübizge de kerek bolaşaganda. Hamanda her birisi kelip bizim karşıga basaşak, hem eteşek. Bu kişide menim hakkım var, Rabbim bu hakkını tölesin diýip eteşekler. Namazlarybız da bitdi, urazlarybız da bitdi, kişiler haman keleler, sadakalar da gitdi, hayır işler de bitdi. Bir nese de kalmadı. Bir bizdik. Kişiler haman kele. Nerse işler, tege kişinin günahlarını bu kişige alacaklar, yapacaklar. Hem indi elhamdülillah namazlarım da var, zekatlarım da var, haclarım da var, urazlarda tuttum. Elhamdülillah ele cennetke kirem dep niyetlegen kişi özün cennette körege tilegen kişi cehennemde gidecek. Çünkü bire de kalmadı. Ne şuna göre de amelini kılabız ikanın saklayda bilege kerek. Anın nerselerin saklağını ikeni yoğan aytıp. Şimdi aziz kardeşlerim, adam balalarının ilgi vazifaların birisi ailesi, ata-anası, tuğan tumaşaları hakkında bulgan vazifadır. Bizim haklarımız azgene bolsa da Allah'ın da isке çürüp ötdik. Çünkü Allah bizden için kerek. Ana bir iske bizge çürüp dursak da bir kaçında ortak bulmay. Aile turunda şunu aytırga kerek. Büyük dinimiz anın her bir afzasın köpkene vazifalar yüklegen, ailenin her afzası öz vazifaların egal etip bitese, şul vaqtda aile elbette nık bola. Şuna göre ul vazifalarını bilүү gene jetmi, olarny ýerine jetkirip biterge de kerek. Ul vazifalar indi başlyşa tübenler gaýlege başlygy bolara ir kişi bähitten hem süýünişin öz gaýlesindegine izlerge tiýiş. Başga gaýla agzalarinden jiddi özüniň başga gaýla agzalarynyň jiddiyerek hem tüpgerek bolarga öz gaýlesini kerek nerseler bilen temin iterge. Hem İslam boýunça ýaşarga bütün şartlaryny tuldurarga tiýiş. Mene bu ir kişiniň ameli janagy. Haram dan ketip halal turmuş aparaga ir kişi üstüne ýüklengen. Gymman bütün awurlykny ir kişi tart. Hatan kız iň birinçi şeratda erine karata bolgan wazifalaryny üterge tyrşyrga, any öz mähabbeti bilen, ýumşaklygy, ihtibary bilen indi böleklerge hem elbetde gaýlanyň namusyny hem şerefini saklarga. Ir hem hatan ýakdy yüzlü, demnetilli, bir-birisini aňlap, hürmet etip ýaşarga, gaýla sirlerini tyşka çygarmasda ninde de aňlaşylmaýçylyklar kelip çyksa, bir-birisine ýol goýa bilirge, kirlik görsetmez. Çünkü her bir kirlik ol gaýlanyň gaýla arasında, ir bilen hatan arasında nizak kirip çygarar. Beleki gene bir ende. Şoňa görä de indi munda elbette ir kişi gaýlanyň hojasy bolarak hatan kızga elbette indi dinimiz tarapyndan ir kişige itaat eterge tutanlarga buluşlar. Eger de hatan kız sabır bolsa, şuşa ebirlerini aňlasa, iri kızgan wagtda da toktap kalsa, baýada aýtdyk şulay betdegi iki kişi şekilli, ul wagtda elhamdülillah täpdik. Bizim ebilerimiz şunday. Bugun hatynlar anday tugul. Ýa-da tegen itmesin. Şyn maganasynda anday tugul bugun. Hatanyňa haýbyr ýerde bir söz aýtsaň, seňa üçünde öýderler. Ine de. Ebilerimiz her wagt tekel ýaşara bilgenler. Ýene hürmet etkenler. Süpse de boşnaska ýep taňlap durdy. Eger de ol taňlap turar eken, aňa söz aýtyp batmay eken, bir kişi ikesini aýta da indi. Tutulanlar. Oradan izak çykmay kala. Şuşa ebir anlary bir-birisine tege mähabbet bolýarsa, bir-birisine karata bolgan hürmet bolýarsa, elhamdülillah. Saminde balaglar da indi bu şiratynda ätirilerini hürmet ederge, til bilen de, amelleri bilen de renjitmeske hem olaryň dünýäden gitgenden soň olaryň elbetde topa bilen isgalga düşýär. Köpkene kardeşlerimiz ana özleriň ätilerini renjitken işin, olaryň taşlagan işin indi cehennemge gireşekler. Çünki Allah Teala özünden soň kimçe hak etip ata-ana hakyny aýta. Hatda Qur'an-ı Kerimde siz bilesiz, indi olar zagyflangaç, gartaýgaç, sizni bir şey başlagaç,
Аларга хәтта шул вакытта да уф та дип әйтмәде. Аны ишеткәнегез бар. Шуңа күрә аларга һәр вакытта рәхмәт кыйммәтләрегезне җәйегез, аларны хөрмәт итегез, аларның дугаларын алып калыгыз ди. Чөнки без беләбез, өч төрле кешенең дугасы Аллаһ Тәала белән арада киртә юк. Аллаһ Тәала аларны кабул итә ди. Бу мәзлум кешенең, рәнҗетелгән кешенең, андый кешеләрдән сакланырга кирәк, кешене рәнҗетүдән сакланырга, чөнки син рәнҗеткән кеше сиңа бик сирәк бәхет теләргә мөмкин, шулай бит. Бик ихласлы кеше генә әйтергә мөмкин. Аллам, Раббым миңа тәүфыйк бир, һидаят бир, әхлагын үзгәрт дип, кайбер кеше бәддуга кылырга мөмкин. Бик нык рәнҗетсә. Һәм инде сәфәрченең һәм әти-әниләрнең балаларына карата кылган дугасы. Һәм инде без беләбез, әти-әни һәр вакытта үзенең баласына хәерлесен тели. Хәтта рәнҗетсә дә әле, әмма шул катлы күп рәнҗетсәләр, әлбәттә инде башка төрле дуга кылырга мөмкин. Ә монда инде киртә юк. Инде туган кардәшләребез белән өчен ата-аналарыбыздан да дан соң инде якын кешеләребез, туган кардәшләребез. Шуның өчен алар белән һәр вакытта да әдәпле һәм мәрхәмәтле булырга тырышыйк. Алар хакында сөекле Пәйгамбәр галәйһиссәлам булай дигән: "Ризыгың киң һәм гомерең озын булуын теләсәң, теләгән кеше туганнары белән элемтәне үзмәсен." Ризыгың да киң, инде гомерең дә озын булсын дисәң, туганнар белән араны үзмә ди. Һәм инде Аллаһ Тәала да әйтә: "Кем диде туганнары белән арасын үзә, мин дә аның белән араны үзәм" ди. Әгәр дә Аллаһ Тәала безнең белән араны үзә икән, ул вакытта бетте җәмәгать. Инде безнең иң якын кешеләребез, алар безнең күршеләребез. Без аларны туганнардан караганда да күбрәк күрәбез аны. Кайберләрен көнендә берничә тапкыр күрәбез. Һәм нәрсә булса да аларга керәбез. Шулай бит әле туганнарыңа барып җиткәнче. Күршенең хакы бар җәмәгать. Кем булуына карамастан, мөселманмы ул, христианмы, хәтта кафир булса да, аның күрше хакы бар, ул хакны хакларга кирәк, аларны рәнҗетергә ярамый, алар белән гадел булырга кирәк. Менә мөселманның ни файда. Хәтта ул сиңа, безнең әйтем бар бит, таш белән атканда да сиңа аш белән ат дигән, шулай бит. Бу динебездә дә бар. Беркайчан да дошманлык белән кешене җиңеп булмый, аны игә китереп булмый, бары тик яхшылык белән генә. Ул сиңа начарлык эшләсә дә күршең, син аңа изгелек кыл ди, яхшылык эшлә ди. Шуның белән генә җиңеп була. Инде мөхтәрәм җәмәгать, безнең тәннәребез дә, җаннарыбыз да, киемнәребез дә пак булырга тиеш. Чын мөселманның күңеле пак, кешеләрнең иң хәерлесе булырга тырышырга кирәк. Халкыбызның әйткәнебезчә инде таш белән атканга аш белән аткан дигән сүзе дә бар. Шуңа күрә бу сүзләрне һәр вакытта искә тотарга кирәк. Инде гайз кардәшләрем, бүген әлбәттә шушындый катлаулы заманнарда яшибез. Һәрбер заманның үзенең ние бар инде. Төрле яман күренешләрне дә күрергә тап булабыз. Болар барысы да мөселман җәмгыятен бизәми, әлбәттә. Мәсәлән, соңгы елларда бигрәк тә яшьләр арасында үлүчеләр саны арта баруы, сәламәтлек начарлыгы турында күп ишетәбез. Аның сәбәпләре дә бар, моның сәбәпләре үзебездән күп вакытта. Алар арасында инде тәмәке тарту, эчке эчелек, наркотикларны киң куллану, кайбер инде кеше үзенең кәефен күтәрәм дип, күңелен тынычландыру өчен дип хәмер һәм наркотик куллана, ләкин моның инде без беләбез, киресе килеп чыга. Кәеф күтәрми, алар кәеф күтәрмиләр. Бу шайтан тоткысы, аны аңларга кирәк. Шайтан кутырта. Ул вакытлыча гына. Аның инде азагы кайда икәнен без күбебез беләбез. Бүгенге көндә моны фән дә, медицина да бөтенесе раслады. Хәмернең сәламәтлеккә бернинди файдасы да юк. Файдасы булган булса, ул хәрам булмаган булыр, ислам тарафыннан. Хәрам, Аллаһ Тәала тарафыннан хәмер хәрам дип җибәрелмәгән булыр иде. Инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям бу турыда хәдисе дә бар. Исетә торган нәрсәләрдән ерак булыгыз, шик юктыр ки, ул һәрбер явызлыкның ачкычы. Икенче хәдистә әйтелә, икенче версиядә, һәрбер явызлыкның анасы. Икесе дә. Инде гайз кардәшләрем, ярдәмләшеп яшик.
Әти-әниләребезне онытмыйк, туганнарыбызны онытмыйк, күршеләребезне онытмыйк, аларны җәберләмик, алар белән һәрвакыт тату булыйк, аларның хакларын үтәп яшәргә кирәк. Иншаллаһ, Аллаһ Тәгалә каршында баргач, бу үтәмәгән эшләр өчен җавап бирәчәкбез. Һәм инде бу турыда Аллаһ Субхана Тәгалә дә Маида сүрәсенең 2нче аятында әйтә: "Изгелек итүдә, яман эш кылудан саклануда бер-берегезгә ярдәмләшегез." Изгелек итүдә һәм яман эш кылудан саклануда ди. Бер-берегезгә ярдәм итегез ди. Гөнаһ кылуда, дошманлык эшләрендә ярдәмләшмәгез. Әгәр дә сез беләсез икән анда, инде ниндидер бер начар әйбер икән, анда дошманлык бар икән, анда начарлык бар икән, ул эштә булышмагыз, аннан китегез. Яхшы эшләрдә генә бер-берегезгә булыгыз. Бер-берегезне туктата белегез ди. Гөнаһлы булып, Аллаһ каршында җавап бирүдән куркыгыз, Аллаһның җәзасы бик тә хәттәр булыр. Тагын Украина кардәшләрем, әлбәттә, менә бу эшләрдән сакланыйк, иншаллаһ. Һәм инде Аллаһ Тәгалә каршында җавап бирүдән куркыйк. Инде безнең бабайларның әйткән шундый сүзләре дә бар. Аллаһтан куркмаган кешедән курк. Әгәр дә кеше Аллаһтан курка икән, ул вакытта, әлхәмдүлиллаһ, барсы да тәртиптә булачак. Ул әтисен дә таныячак, әнисен дә таныячак, ул кешене кече итәчәк, ул аны олы итәчәк, итагать тә итәчәк, хөрмәт тә итәчәк, һәм бер кешегә дә кулын да күтәрмәячәк, бер кешенең дә канын да түкмәячәк. Инде, агайыз кардәшләрем, вәгаземне тәмамлыйм. Әлхәмдүлиллаһ, Аллаһ Тәгалә барчабызга да тәүфыйк, һидаят бирсен, күркәм әдәп, тәрбия бирсен, яхшы әхлак бирсен. Һәркайсыбызга да Аллаһның үткән кушканын үтәп, тыйганнарыннан тыелып яшәп, инде камил иман белән бу дөньядан үтәргә һәрберебезгә насыйпларда иләсә иде. Гаетләребез мөбарәк булсын, агайыз кардәшләрем, безнең гаетебез 3 көн дәвам итә шулай бит. Бүген инде безнең менә официаль ял, әлхәмдүлиллаһ, дәүләт тарафыннан билгеләнгән. Әлхәмдүлиллаһ, бүгенге көндә безнең ил җитәкчеләребез, шәһәр җитәкчеләре безнең белән менә вәгазьләр тыңлап, намазларда катнашалар. Әлхәмдүлиллаһ, безнең президентыбыз да, Әсләм Нургали улы, менә безнең мэрыбыз да, монда, әлхәмдүлиллаһ, Айлгандар улы, Мәһди безнең белән менә, әлхәмдүлиллаһ, шулай иттереп, Аллаһка шөкер, алга барабыз. Әле моннан 20 ел элек бу турыда уйларга да нигез юк иде. Әлхәмдүлиллаһ, шуңа күрә дә инде, агайыз кардәшләрем, Аллаһтан сорыйк, Аллаһ Тәгалә иминлек бирсен, тынычлык бирсен. Тынычлык булса, иминлек булса, иншаллаһ, бәрәкәт тә булыр, татулык та булыр, бердәмлек тә булыр. Инде республикабызда да, Рәсәйдә дә, шәһәребездә дә чын иминлек, тынычлык, бәрәкәт булыр, иншаллаһ. Әмма бик күп нәрсә бездән тора. Без үзебезнең мөселман икәнебезне күрсәтә белик. Бик матур шундый әйтем бар. Мөселман ул башкаларында менә кешенең йөзендә миң була бит. Әйтик. Кешенең шушы иң беренче кайда күзе төшә? Бер миңе булса, шулай бит. Иң беренче кешегә карый да, йөзенә карый да, шул миңгә күзе төшә. Шуңа күрә мөселман кешесе дә башкалар арасында шушы миң шикелле күренеп торырга тиеш. Нәрсә белән? Әдәбе, әхлагы белән, яхшылыгы белән, мөселман булуы белән. Башкалар да әйтсеннәр, кара әле мөселманнар нинди, кара әле ислам нинди. Бүген күпме генә тырышмасыннар. Исламны каралтырга, без аны чистартырга тиеш. Хакыйкать безнең якта. Шуңа күрә дә без үзебезне чын мөселман итеп күрсәтеп алсак, иншаллаһ, безнең артка бөтенесе дә иярәчәк. Әле бүген әле дингә килә алмыйча, адашып, саташып йөрүче кардәшләребез дә бар, һәм башка диндә булучылар да бар. Әле бөтенләй Аллаһны танымаучылар бар. Аларга да яхшы үрнәк булсак, иншаллаһ, алар да безнең арттан иярәчәкләр, шушы мәчетләргә киләчәк, намазларда катнашачаклар, гаетләргә киләчәк, иншаллаһ. Аллаһның рәхмәтенә булырга һәрберебезгә насыйпларга булсын, агайыз кардәшләрем. Хәзер инде мөхтәрәм җәмәгать, гает намазын укырбыз. Аллаһ насыйп итсә, гает намазы инде башка намазлардан әз генә аерыла, шулай бит. Ул 2 рәкъагатлы. Монда инде аермасы нәрсәдә? Без инде намазның башында сәнә укыганнан соң һәм 2нче рәкъагатның Фатиха сүрәсе һәм бер сүрә укыганнан соң 3 тапкыр тәкбир ала торабыз. Шуңа күрә игътибарлы булыгыз. Кемдер беренче тапкыр укый, инде
Алдагы кешеләргә карасыннар, аларга карап инде дөрес итеп намазны башкарырга насыйп булсын. Инде безнең җәмәгать монда өстәдә укыйбыз. Монда инде гомумән намазны үзем алып барам. Аллаһ насыйп итсә, безнең беренче катта да анда күрсәтүчеләр бар, имамнар бар һәм урамда да безнең кешеләребез бик күп. Анда да без бер имамны чыгардык. Ул да анда инде кешеләрне шунда базып, тезеп намаз үткәрәчәк, укытачак. Шуңа күрә инде монда килдек икән, әлхәмдүлилләһ, безнең төп ниятебез инде намаз уку, вәгазь тыңлау, вәгазьнән тыңладык, әлхәмдүлилләһ, барыбыз да. Һәм инде монда килгәч, намаздан берегезгә дә мәхрүм калырга ярамый. Укый белмәсәгез дә басыгыз җәмәгать, иншааллаһ, Аллаһ Тәала кабул итер. Шулай итеп, җәмәгать инде барыбыз да ниятлибез. Илаһи ният кылдым дип, Гайдел фитр намазын үтәмәккә юнәлдем кыйбла тарафына. Халис юлым ушбу имамга дип әйтәсен инде, халисан лиллаһи тәгалә дип, аннан соң тәкбир ала торган булабыз. Һәм инде сәнә укыганнан соң тагын 3 тапкыр күтәреп, инде тәкбир әйтәчәкбез. Ниятлибез җәмәгать. Аллаһу әкбәр. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم نشرح لك صدرك فوضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام. وترغب. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. سبحان من نور قلوب العارفين بنور المعرفة والإيمان وشرح صدر الصادقين بشرح الهداية والعرفان. أكرم عباده المؤمنين بصيام شهر رمضان. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. سبحان من فتح على الصائمين أبواب الرحمة والغفران وزين قلوب محبنا بتلاوة القرآن وغلق على الصائمين أبواب النيران في شهر رمضان وعد للصائمين دحول باب من أبواب الجنان كما أخبرنا نبينا نبي آخر الزمان. إن للجنة بابا يقول له الريان لا يدخلها إلا الصائمون في شهر رمضان. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينة من الهدى والفرقان. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو العفو والغفران. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله شهادة ناطقة بالحجة والبرهان. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه صلاة موصلة إلى دار الجنان. خصوصا منهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلينا المرتضى الأئمة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم العلي العظيم السميع الدعاء. وأقلب السماوات.
إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى عبادك الصالحين وعلى أهل طاعاتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وارحمنا معهم واعشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب ادخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إلهي آمين. الحمد لله الحمد رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين يا رب العالمين. Endi ushbu o'qilmas g'oyat namozlarimizni, endi ushbu o'qilmish oyati karimalarini aytib zikr tasbihlarimizni, xutbalarimizni, Robbimizning tutgan urozalarimizni, bergan sadaqalarimizni, bergan fitra sadaqalarimizni, bergan zakat sadaqalarimizni Robbim o'z rahmatlari bilan qabulliqlarga erishtirsan edi. Deyish bo'lgan ajr va savoblarni Robbim o'zlarimizga nasiblarda eylesan edi. Ya Rabbim Allah'ın ushbu o'qlarimidan hasil va ajr va savoblarni ushbu dunyoda rahmat etib yuborilmish payg'ambarimiz
Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'de ruh şerifine eriştirip onu ruhun şahat kılsan idi. Haminde bizlerin de gazimmetlerin kıyamet gününde mahşer meydanında Rabbim Peygamberimizin de şefaatlerine layıklarda eylesen idi. Ya Rabbim Allah'ın da şu oklarımızdan hasil ve gayr ve soğuklarına Peygamberimizin ahle beytinin, sahabelerinin, ana dikilik gelip gitken barça Peygamberlerin, umbiyalarının haminde bizlerin de bu ayet bayram günlerinde meşritlerge kelip kullarımızını köterip dua kılıp oturuşa kardeşlerimizden de nindi alıp bakardıgan müddetçe eti ani bulsa eti anilerimizin ebi baba irham kıstığanlarımızın umman bizlerden nindi alıp bakardıgan müddetçe bizler şuların başalarında ruhlarını şuruqlarını şuat kılsan idi. Allah'ın bulgan günahlarını yollukta kılgan izirliklerini kabullıklarına iştirip ecir ve savaplarını arttırıp songa barışa kurunlar Rabbim cennetlerden nasiplarda eylesin. Ya Rabbim Allah'ın isen bulganlarımızga haminde ushbu mübarek bayramında ushbu meştlere kelip kullarımızını köteren dua kılıp o'tirish kardeşlerimizge Allah'ın yakınlarına, tuğanlarına, balalarına, helalliklerine Rabbim bizine iman getirip secde kıluvchi barcha İslam ahline de isenlik ve imanlıklar nasip eylep. Vefatlardan ve birden iman kılıp kalgan ömürlerimizni de özünün hak yolunda bulup, İslam dininde bulup, Rabbim özünün koşkanlarında ötep ve tiganlardan tiyiliş yaşına barcha bizge nasip eylesen idi. Ya Rabbim Allah, indi ushbu Ramazan oylari ortda kaldı. Bugün onun bayramı ayeti. Rabbim Allah özünün rahmetine ümmet etip şu urasalarımızı tuttuk. Rabbim Allah indi kemşilik getirmesке tırıştık. Rabbim Allah kabullıklarga eriştirsen, özün razı bulsan idi. Tiyiş bulgan ecir ve savaplarını nasiplarda eylesen ya Rabbim Allah. Indi özüne bagdada bulgan şey Rabbim Allah indi şu tutkan urasalarımız beraberine özünün rahmetin bilen özünün erriyan kapkalarına cennetlerine kirge Rabbim her birimizge nasiplarda eylesen. İlkinlere bizde iman tutturış kılar Rabbim Allah. Indi bizden Cumhuriyetimizge Rabbim Allah, Reseyimizge, Tataristan'ımızga, şehrimizge şan imanlıklar, şan tanışıklar nasiplarda eylesen idi Rabbim Allah. Bereket birsen, oğuş birsen idi Rabbim Allah. Rabbim Allah şu bayramlara bizni maturğun aytıp ötkerge nasiplarda eylesen idi. Gelesi Ramazanlarga tikile isen imanı geçirge. Indi gelecekte ya Rabbim Allah, indi aldığımızda Aydul Adha Kurban bayramları turar Rabbim Allah. Şu bayramlarga erişirge, köp etip kurbanlar çalırga. Indi mümkinlerikleriniz bulganlarga Rabbim Allah minde izgi mübarek urunlarına barap pajlar kılıp kaytırga Rabbim basına nasiplarda eylesen idi. Ya Rabbim Allah, özünün hak yolunda bulup, dünyadan gitkende hakiki Müslüman bulup getirge her bir bizge nasiplarda eylesen idi. Rabbana atina fid dunya hasenetu ve fil ahireti hasenetu ve qina azaben nar. Amin. Aziz kardeşlerim, Allah kabul etsin. Hazır indi ilerimizge turgalabız elhamdülillah kıymaklarga, şeylerge, konaklarga, yakınlarınızı, kardeşlerinizni kutlayınız. En birinci eti enilerinizni unutmayınız. Alar isen bolsalar alar yanına qaytınız, barıgız, köngüllerin körügüz, şaklayınız. Endi dünyadan ketken bolsalar dua bilen eske alagız, ziyaratlarga barıgız. Bayramınız mübarek bolsun. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Allah razı olsun. Selamun aleyküm ve berekatuh. Bayram mübarek bolsun. Bayram mübarek. Bayram mübarek. Bayram mübarek bolsun. Gittik. Anda keliriz. Nailkan barış. Anda çıkıp basagız. Köküşebіз gaýry. Bütün kişi bilen. Allah birse. Haydi. Haydi. Ha? İnşallah inşallah. Davay, selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Rahmet. Mübarek olsun. Mübarek olsun. Mübarek olsun bayramları. Hayır. Da.